Син дә сау калдыңмы? Идрис бүген дә мәктәпкә сау калды. Баш очына ук куеп яткан 3 төрле будильникта кичтән ашаган ярты карабыз да ярдәм итмәде. Я Ходаем, бикләмәсәләр генә ярар иде, я Ходаем, бикләмәсәләр генә. Абына сөртенә укырга йөгергәндә, авыз эченнән әнә шулай әллә ниләр пышылдады малай. Ә инде мәктәп ишеген тартып, аның бикле икәнен аңлагач, гаҗиз калып җиргә утырды һәм сулкылдап елап җибәрде. Хәер, юлаудан ни мәгънә, үзе гаепле бит. Укытучы апасы кичә соңгы тапкыр кисәтте үзен. Әгәр иртәгә дә сау калсаң, мәктәп ишеген эчтән бикләп куябыз, кертмибез, диде әйтте. Малай өметсез генә тагын бер тапкыр ишекне тартып карады. Юк, бикле. Аннан ул аркасына аскан букчасын салды да әкрен генә үз сыйныф бүлмәләренең тәрәзәсе янына килде. 2 катлы таш мәктәпнең беренче карты да шактый биек. 10 яшьлек малайның тәрәзәгә буе җитәрлек түгел иде. Нишләр ике анда хәзер? Беренче дәрес, хезмәт дәресе иде бугай. Хәлимә апалар диалфильм ясарга өйрәтәм дигән иде. Мөгаен шуны эшлиләрдер. Идрисның күзеннән тагын яшь бөртекләре тәгәрәде.